Hayırlı сәгатьтә hörmәтле җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Эфирда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Студиябызга килгән хат юлларына күчәбез. Исәмәт авылында урнашкан балалар һәм яшь үсмерләр социаль приют бүлекчәсе хезмәткәрләре үзләренең бергә эшләгән хезмәттәше Нәбиуллина Зилә Миргалим кызын 50 яшьлек юбилей уңайыннан ихлас күңелдән кайнар котлыйлар дип башланып китә беренче котлау хатыбыз. Кадерле хезмәттәшебез Зилә Миргалим кызы, сине юбилең белән котлап, гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкның иң олысын телибез. Гаилә тигезлеге, җан тынычлыгы, эшендә зур уңышлар, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын сиңа. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле, ихтирамлы, игътибарлы булып, балаларыңның, якыннарыңның, оныкларыңның изгелеген күреп, мул тормышта яшәүеңне Ходай насыйп итсен. Пар канатлы бәхет нуры юлдаш булсын сиңа. Күтәренке булсын һәр чак күңелең. Кояш кебек балкып яшәсин. Күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Нәбиуллина Зилә Миргалим кызы 1971 елның 19 ноябрь көнне Исәмәт авылында Фазыловлар, Миргалим абый һәм Рузилә апаларның тырыш гаиләсендә икенче кызлары булып дөньяга килгән. Яраткан апасы Лиза белән бергәләшеп, әти-әниләренең ярдәмчеләре булып эшләп үсәләр кызлар. Зилә Миргалим кызы 1979 елда Исәмәт урта мәктәбенә укырга керә. Мәктәпне тик яхшы билгеләрне генә укып бетереп, кулына аттестат алгач, 1989 елда Уфага Элемтә училищесына укырга бара. 1990 елны уку йортын уңышлы тамамлап, кулына диплом алгач, Уфа шәһәрендә почта бүлекчәсендә эшли башлый. Төпле белемле, һөнәрле, сәләтле, дәрте ташып торган яшь сылу кыз Зилә 1991 елда туган якларга әйләнеп кайтып, югары яркәйдәге элемтә тармагына эшкә кайтып, хезмәт юлын дәвам итеп, 1996 елга кадәр уңышлы эш башкара. Зилә Миргалим кызы тырыш та, уңган да, кулыннан бар эштә килә аның. 2000 елда колхозда склад мөдире булып эшләргә дә туры килә аңа. Ул эшендә дә тырышып эшли. Навруз дигән магазинда сатучы булып та эш башкара. Исәмәт авылы халкы аны бик яратып килә иде магазинга әйбер алырга. 2017 елның 1 ноябрь көнендә Зилә Миргалим кызы үзенең хезмәт юлын приют бүлекчәсендә дәвам итә, эш башлый. Ул үз эшенең остасы. Яраткан эшен җиренә җиткереп тырышып эшли. Приютта ул кастелянша һәм кер юу буенча машинист һөнәрләрен башкара. Коллективта зур ихтирам яулап, балаларга һәр чак ярдәм итеп тора. Аның эш урынында һәр чак тәртип, чисталык хөкем сөрә. Үз эшен яратып башкара. Ул тәрбиячеләргә дә һәр чак ярдәмләшә, балаларга кием-салым биреп тора. Гаиләсендә дә уңган хуҗабикә ул, телеңне йотарлык тәмле ризыклар пешерә. Аш-суга оста, кул эшләренә дә җитешә. Бакчада аллы-гөлле чәчкәләр дә, яшелчә җимешләр дә, ихата тутырып кош-корт та үстерә. Тәмле салатлар, компотлар эшләп, якыннарын сөендерә. Зилә Миргалим кызы 1993 елның 19 февраль көнне Илгиз Флюр улы белән кавышып, Исәмәт авылында гаилә тормышын башлап җибәрәләр. Һәм бүгенге көнгәчә үрнәкле, тырыш, күркәм гаилә булып яшиләр. Мәхәббәт җимешләре 3 балага гомер биреп, аларны яхшы итеп тәрбияләп үстерәләр. Уку йортларында укырга ярдәм итеп торалар. Хәзергесе көндә олы кызлары Зилә түбән яркәй егете Вадит белән гаилә корып, 3 балага гомер бүләк итеп, матур итеп яшиләр. Зилә кызлары да әнисенә охшап тырыш, уңган кыз булып үсә. Ул Уфа шәһәрендәге Пищевой колледжны тәмамлый. Уллары Илсур авыл хуҗалыгы университетында белем алып, геодезист һөнәренә ия булып, хәзергесе көндә Нижнекамский шәһәрендә эшли. Илсур уллары армия сафларында Чите шәһәрендә хезмәт бурычын уңышлы таңлап кайта.
ул әти-әниләрнең зур ярдәмчесе. Кече кызлары Айсылу Исәмәт урта мәктәбендә 9 класста укый, белем ала. Айсылу кызлары да әнисенә охшап, аш-су пешерергә ярата. Тәмле камыр ризыклары пешерә. Хөрмәтле Зилә Миргалин кызы. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын. Ягымлы, шат булсын күңелең, озын гомер, бәхет, шатлык белән, бер кайгысыз үтсен гомерең. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек ярты бәхет диләр, шушы бәхет читләп үтмәсен. 50 яшең килеп ишек каккач, мендем димә яшнең түренә, күңелеңдә калсын яз чуагы, гомер үтә диеп сүрелмә. Котлы булсын синең туган көнең, шатлык белән үтсен һәр көнең, кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. 50нче яз синең бу сагада, 50нче түгел, 100нче, узсын әйдә, картайтсыннар еллар, тик картайтма бары күңелеңне. Һәр чак шулай яшьлек дәрте синдә, янып торсын җәйге учактай, саулык, байлык, күп шатлыклар, чиксез булсын язгы офыктай. Сиңа киләчәктә шатлыклы тыныч көннәр, балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, тормыш иптәшең Илгиз белән тигез гомер итүегезне теләп калабыз. Иң изге теләкләр белән приют бүлекчәсе хезмәткәрләре. Хөрмәтле Зилә Миргалин кызы, 50 яшьлек юбилейгыз котлы мөбарәк булсын. Теләгән бар теләкләрегездә тормышка ашсын. Сәламәтлек, гаилә иминлеге, бәхет, куанычлар алдагы көннәрдә сезгә юлдаш булсын. Җырыбыз сезнең янга ашыга. Алтын балык тутканы төсле үзеңне хис итә иде. Барысы да кабыл булсын шушы иң серле көндә. Туган көн тылсымлы көн булсын тик син дигәнчә. Ничә яшь тулса да тулсын син колыма туры көенчә. Туган көн тылсымлы көн булсын тик син дигәнчә. Ничә яшь тулса да тулсын син колыма туры көенчә. Сәламәт бул һәр вакытта, саулык, матурлык бит ул. Уңыш сиңа гел елмайсын, һәр чак мәхәббәтле бул. Туган көн тылсымлы көн булсын тик син дигәнчә. Ничә яшь тулса да тулсын син колыма туры көенчә. Туган көн тылсымлы көн булсын тик син дигәнчә. Ничә яшь тулса да тулсын син колыма туры көенчә. Белән яшә җирдә шатланып һәр көнеңә. Кояш якты нурын сипсен синең көләч йөзеңә. Туган көн тылсымлы көн булсын тик син дигәнчә. Ничә яшь тулса да тулсын син колыма туры көенчә. Туган көн тылсымлы көн булсын тик син дигәнчә. Ничә яшь тулса да тулсын син колыма туры көенчә. Ничә яшь тулса да тулсын син колыма туры көенчә.